Ой-ой. Привет! Сәлем сиңа, Казаннан. Что делаешь? Эй! Чувак! Что делаешь? Привет! Шулай көтү белән жүрмиләр инде. Нормальный гына бар. Алдың белән бар тормышка. Эй! Кайтып киттең штәре син. Менә мин сиңа әйтәм, алдың белән генә йөрдең. Шуның өчен кысылып каласың син. Нәрсә икәнен белмим мин буларның. Но матур. Нәрсә икән бу? Менә бу әйберләр диңгез буенда везде. Bütün dünyada bu. Bu keltiyor musun bu? Salamandır mısın? Ey! İsmen tem. İsmen kimsin senin?